Рамазан аенда таравихлар бетсә дә, ләкин ул гыйбадәт төнге намазлар уку Рамазан аеннан соң да дәвам итә, ул өзелми. Шулаймы? Рамазан аенда өзелсә дә, ләкин Рамазаннан соң ул өзелми. Фи кулли ләйләтин минәл ләяли сәнә. Елның һәр төнендә дә син төнге намазларны укый аласың. Ул гыйбадәт өзелми. Ул гыйбадәтне нишләргә кирәк? Дәвам итәргә генә кирәк. Менә әлхәмдүлилләһ без һәр төнге намазларны, тәравихларны укырга өйрәндек бит. Өйрәнеп киттек бит, өйрәндек. Менә аны һәр дәвамына итәргә кирәк. Әз булса да, ярар, 8-не укый алмыйсың, ярар, 11-не укый алмыйсың ди. Һич югында 2 рәкәгать укы һәм витр белән тәмамла. Шулай бит? Һич югында 4-не укы, витр белән тәмамла. Ләкин дәвамлы булсын, ә өзелеп калмасын. Сәбитән мин фи'ли Расулиллаһи саллаллаһу алейһи вәсәлләм ва каулихи. Бу инде пәйгамбәребезнең эше, эше белән дә һәм сүзе белән исбатланылган. Фи сахихил Бухари радиаллаһу анху анил Мугыйра ибн Шуъбата радиаллаһу анху. Бу хадисне китерелә Бухарида, хадисне Аль-Мугыйра ибн Шуъба радиаллаһу анху тапшыра. Машалла, хадис артыннан хадис, әйме? Менә хадисне укыйсың, Ягъни пәйгамбәребезнең һәм сәхабәләр тормышлары күз алдына килә башлый, шулай бит? Гел хадисләр белән ризыклансаң, хадис артыннан хадис тыңласаң, хәтта төшләргә керә башлый ул. Төшләргә керә башлый, ягъни үзеңне хис итә башлыйсың сәхабәләр арасында. Кала ин кана наби саллаллаһу алейһи вәсәлләм ла якуму ау ла юсалли хатта тарима кадамah. Файюкалу лаху фаякул Әфәлә акуну абдан шакура. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм төнге намазларын укый иде, хәтта аяк табыннары ярылып бетә иде. Һәм моңа әйтәләр иде, ник эшләп үзеңне шулай интектерәсең, син бөтен гөнаһларың гафу кылынган бит инде, син бит җәннәт әһеле бит инде, ник шулай үзеңне интектерәсең, озак басып торасың, шулай гыйбадәттә үзеңә авырлык китерәсең. Һәм пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйткән, Әллә мин шөкерле кол булмыйммы? Әллә мин Аллаһка карата шөкер итүче коллардан булмыйммы? дип җавап бирә. Ягъни пәйгамбәребез әйтә, мин шөкерле кол буласы килә, шөкерле Аллаһның бәндәсе буласы килә. Бу хадис Бухарида килә. Һәм шулай ук Әхмәд үзенең Муснадында китерә. Ан Абдиллаһи ибн Сәлам радиаллаһу анһу анна Наби саллаллаһу алейһи вәсәлләм кал. Һәм шулай хадис китерелә Абдулла ибн Сәламнән, Аллаһ Тәгалә разый булсын, бу инде яһүд булган, бәлкем яһүдләрнең галимне булган. Аны инде ислам кабул кылган. Калә әйтте. Чынлыкта пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтте: "Әйюһан насу василул архам васалу бил-лайли ван-насу ниям тадхул җанната биссалам." Раваху Тирмизи ва кала хасан сахих. Икенче риваятьтә килә, әфшус сәлам. Сәламне таратыгыз. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйткән, бу инде Мәдинәгә килеп кергәч, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи шушы сүзне әйткән. Абдулла ибн Сәлам әйтә, мин дә иң беренче Пәйгамбәребезнең ишеткән сүзе шушы иде. Эй кешеләр, сәлам таратышыгыз бер-берегез арагызда, туганнар җебен тотыгыз, Кешеләр йоклаганда намазларыгызны укыгыз. Һәм тагы бер сүз төшеп кала, ватаймут таам. Һәм кешеләрне ашатыгыз. Кешеләрне ризыкландырыгыз һәм җәннәткә имин халәттә керерсез. Җәннәткә кергәндә имин рәвештә керәчәксез, имин хәлдә. Курккан хәлдә түгел, әлхәмдүлилләһ, имин хәлдә керәчәксез. Бу хадис Тирмизи тапшыра һәм әйтә, ул яхшы, дөрес хадис дип әйтә. Вафи сахи Муслимин ан Аби Хурайрата радиаллаһу анху анна Наби саллаллаһу алейһи вәсәлләм кал. Һәм Муслим сөннәтендә килә, Абу Хурайра радиаллаһу анху тапшыра, чынлыкта пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтте: Афдалус салати бa'дал фаридати салатул ләйл. Фарыз намаздан соң иң яхшы намаз ул төнге намаз. Ва салатул ләйли ташмалу татаввуа куллаху вал витра фаюсалли масна масна. Һәм төнге намаз үз эченә ала бөтен сөннәт намазлары да һәм витрны да. Ягъни төнге намаз дигәч, монда витр намазы да керә. Витр намазы да керә. Төнге намаз, ягъни төнлә укыла торган сөннәт намазлары. Һәм ул укыла икешәр икешәр, икешәр икешәр. Каян алынган ул икешәр икешәр? Чөнки пәйгамбәребезнең намазы, төнге намазы икешәр икешәр булган. Кайчан соралгач, пәйгамбәребезнең төнге намазлары ничек булды дип соралгач, пәйгамбәребез намазы ул икешәр икешәр, төнге намазлар икешәр икешәр булды. Фәйдә хашия субха салла вахидатан фәүтарат ма салла. Әмма әгәр дә инде куркып китә, ә менә хәр иртәнге җитә, хәр таң җитә, мин җитешә алмыйм, Инде ул бер рәкать белән булса да витр кыла. Фа ин шаа салла аля сифати ма сабака фил мәҗлиси рабиа. Һәм әгәр тели икән, ул укысын төнге намазын, ничек без аны сыйфатладык дүртенче мәҗлистә. Дүртенче мәҗлистә без сыйфатладык пәйгамбәребезнең төнге намазларын. Бик яхшы дәресләр. Вафи сахайни ан Әби Хурайрата радиаллаһу анһу әнна Нәби саллаллаһу алейһи вәсәлләм кал. Һәм Бухари һәм Муслим сөннәтендә килә, бу хәдистә Бу Хурайра тапшыра. Чынлыкта пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә: Янзилу Раббуна табарак ва тааля кулла ләйләтин иля самаи дунья хина ябка сулусул ләйли ахир фаякул ман ядуни фастаҗиба ла ва ман ясалуни фа'угтияху ва ман ястагфируни фагфира ла. Төннең соңгы өченче өлеше җиткәч, Аллаһ Тәгалә җирнең күгенә һәр төнне төшә һәм әйтә: Кем миңа дога кыла, дога кылсын, мин аңа җавап кайтарамын. Кем миннән хаҗәтләрен сорый, сорасын, мин аңа бирәчәкмен. Кем гөнаһларыннан истигъфар кылса, тәүбә китерсә, гафу сораса, мин аны гафу кыламын. Бу хадис Бухари һәм Мөслим сөннәт җыентыгында килә. Шулай бу хадистә без күрәбез, Аллаһ Тәгалә һәр төнне, төннең өченче өлешендә җирнең күгенә төшә. Ничек төшә? Хакыйкый төшә. Ләкин ничек төшә? Без белмибез ничек төшә. Ничек төшә, белмибез. Ничек төшә, белмибез. Ләкин без беләбез, Аллаһ Тәгалә төшә. Һәм әйтә: Дога кылсагыз, мин догагызны кабул кылам. Әгәр дә гафу үтенсәгез, гафу итәм. Нинди хаҗәтегез бар, сорагыз, мин аны бирәм. Менә субханаллаһ, субханаллаһ.